1 май мәйданында бәйрәм мөхите. Бүген монда татар халкының бөек улы Муса Җәлилне искә алырга җыелдылар. Быел ул туган көн аеруча истәлекле. 115 ел. Советлар Союзы героен искә алырга беренчеләрдән булып президент Рөстәм Миңнеханов, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, президент аппараты җитәкчесе Әсхәт Зәфәров һәм Казан мэры Илсур Метшин килделәр. Илебез каһарманы диде Рөстәм Миңнеханов Җәлил турында. Герой не только наши, и вообще в целом герой Советского Союза. Әнә ул тимер чыбыкка чорналган булса да башын горур чигән шагыйрь. Митингта өлкәннәр дә, балалар да бар бүген. Ел саен бу көнне әтисе һәйкәленә чәчәк салырга Җәлилнең кызы Чулпан да кайта. Прожил всего 38. Әти нибары 38 ел гына яшәп калды, әмма без сезнең белән аның 115 еллыгын билгеләп үтәбез. Мин бүген сезнең белән Казанда булуыма бик шат. Бу көн дулкынландыргыч булса да, аны көтеп алам. Әтием белән мине һәрвакыт күренмәс җепләр бәйли. Җәлил, җәлилчеләр, аның бергә көрәштәш дусларын да искә алабыз. Бүген чынлап та легендар җир шарында булмаган батырлыкны кабатлаган безнең бөек шагыйребез. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Җилләр исегез, болытларны кисегез. Аның шигырьләре һәр кемгә балачактан таныш. Әсирлектә иҗат иткәннәре туган җиренә, якыннарына ярату хисләре белән сугарылган. Алар муабит дәфтәрләрендә тупланган. Бу көнне ел саен аның төп нөсхәсен Милли музей фондыннан чыгаралар. Бу матур милли көйне Муса Җәлилнең оныгы һәм оныкчыгы башкара. Алар да Татарстанда бүген. Муабит дәфтәрләрен алып чыкканда күземә яшь килде. Бүген безнең гаилә өчен һәрвакыт дулкынландыргыч. Барлык шигырьләрен дә беләбез, яратабыз, укыйбыз. Муса Җәлилнең 115 еллыгын Россия шәһәрләрендә дә билгеләп үттеләр. Мәскәүдә аны һәйкәле янында искә алдылар, шигырьләрен яттан укыдылар. Җәлил 1942 елда Мәскәүдән фронтка киткән. Шагыйрь истәлеген бүген илебездән читтә дә яңарттылар. Шигырьләре казах телендә яңгырый. Илне ничек сөйергә, халыкны ничек сөйергә, үзләренең эшләрен алдагы көндә дә горурланып, безнең Муса Җәлилебез бар дип көн күрәләр. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Бүген бар җирдә Җәлил рухы хөкем сөрә. Беләләр, онытмыйлар, яраталар. Менә шулай горур басып, ул Казан үзәгендә генә түгел, ә миллионлаган кеше күңелендә яши. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Динә Газалиева, Дмитрий Шилов, Таңсылу Насырова, Бауырҗан Каҗаканов, Яңа гасыр каналы.